Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Әлмәттә республика күләм укытучылар конференциясы. Бөгелмә укучысы Бөтен Россия иҗади конкурсы җиңүчесе. Азнакайда Колорадо кондызына көрәшнең яңа суын тапканнар. Татарстанда мөмкинлекләре шикле барлыгы 50 меңнән артык бала яши. Әлеге балаларны укыту программалары буенча үзенчәлекләрне Әлмәттә үткән республика күләм укытучылар конференциясында сөйләштеләр. Тулырак алдагы сюжетта карагыз. 1 июль көнне Әлмәт инженер лицейында мәгариф хезмәткәрләрен республика август киңәшмәсе секциясе булып узды. Чара мәгариф системасының педагогика хезмәткәрләренең август киңәшмәсе кысаларында оештырылды. Киңәшмәдә 150-дән артык кеше катнашты. Республикабызның барлык районнарына сәламәтлекләре шикләнгән балаларны укыту мәсьәләләрен алып баручы муниципаль мәгариф идарә органнары методистлары, физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен дәүләт гомуми белем бирү учреждениеләре директорлары, сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен башлангыч гомуми белем бирүнең федераль дәүләт белем бирү стандарт гамәлгә кертүен тәэмин итүче база мәктәпләре директорлары, психологик, медик, педагогик комиссияләре җитәкчеләре, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре килгән иде. Әлмәт шәһәре бүген бөтен республика буенча инклюзия мәсьәләләре буенча шөгыльләнүче профессиональләрне берләштерүче мәйданчыкка әверелде. Сезнең һәрберегез тәрбия, белем бирү тирәлеген яхшыртучы булып тора. Бүген биредә бәхет архитекторлары һәм төзүчеләре җыелган дип әйтеп була. Бәхет һәр кеше өчен үзенчәлекле төшенчә. Һәр бала бу дөньяга яшәр өчен килә. Һәрбер бала үз әти-әнисе иң кадерлесе. Кызганычка каршы бөтен балалар да сәламәт түгел, ләкин шуңа да карамастан алар сәламәт яшьтәшләре сыман ук балалар бакчаларына, мәктәпкә йөргә тиеш. Аларның бу хукукы Россия Федерациясының 273 федераль законы нигезенә билгеләнгән. Әлеге вакытта Әлмәт шәһәре һәм районы буенча 63 уку йортында 26336 укучы белем ала. Шуларның 338-е тумышта мөмкинлекләре шикле балалар, 203 инвалид категориясында. Закон буенча һәрбер мәктәптә мөмкинлекләре шикле балаларны укыта алырлык педагог булырга тиеш. Киңәшмәдә катнашучыларга балаларга психологик, педагогик ярдәм күрсәтү буенча ачык чаралар, тәҗрибә презентациялар һәм белгечләрнең чыгышлары тәкъдим ителде. Секцияның пленар утырышы барышында Татарстанның махсус һәм инклюзив белем бирүнең иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы булды. Секция эшенең нәтиҗәсе булып мәгариф системасының педагогик хезмәткәрләренең август киңәшмәсенең пленар утырышы өчен эшләнгән тәкъдимнәр булды. Алсу Амиров, Данил Тарасов, Яңгылкар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә шәһәрнең 6-нчы мәктәбенең 9-нчы В сыйныф укучысы Дана Мишанова «Нескучная литература» күңелле әдәбият Бөтен Россия иҗади конкурсында җиңүче булды. Ул әдәби иҗат номинациясендә иң яхшысы. Дана инструкциясыз «Ламия» яки «Минем сәер квартирантларым» дигән хикәя белән дан казанды. Талантлы кыз турында безнең коллегалар сөйләр. Ул иҗат дулкыннарыннан бераз калтырый, үзен бармаклары иң якты уй фикерләрне басып калырга ашыга. Бу Дана Мишанова язган хикәянең беренче җөмләләре. Ул әдәби иҗат сөюче кыз, фэнтези жанрына кирип чумган. Шуның аркасында күңелле әдәбият Бөтен Россия иҗади конкурсында җиңүче дип табылган. Ул башта Ярослав Гашек исемендәге республика фәнни гамәли конференциясендә җиңүче булды. Укытучысы белән киңәшләштек, хикәясен Россия күләм бәйгесенә юлладык. Мин кызым белән горурланам, булдырды. Даны шәһәргә, республикага һәм Россияга инструкциясыз «Ламия» яки «Минем сәер квартирантларым» хикәясе белән дан казанды. Хикәяне җирле газетада да бастырып чыгарганнар. Анда төп вакыйга квартирантлар хөрмәтенә аталган кичке аш белән башланып китә. Әмма фатир хуҗасын сәер квартирантлар бурчый, ул аларны вампирлар дип күзаллый. Шул рәвешле сюжет гадәти булмаган әйләнеш ала. Бу хикәя башыннан ук үзенә урап алып кирип китә. Без аны бергә тикшереп шомарттык. Даны кичкенәдән үк әдәбиятка гашыйк. Бер кешенекенә дә ошамаган алымнар белән матур итеп иншалар яза белә ул. Сүз хисе, үз фикреңне түгел һәм ачык әйтә белү. Бу сүзләр талант иясе булган Дана Мишанова турында. Ул повестлар, хикәяләр, әкиятләр, шигырьләр, пьесалар, легендаларны яратып укый. Яхшы китапларга омтылыш бала чактан салынган аңа. Башта ул китапларны укыган, хәзер инде үзе язарга хыяллана. Минем чыннан да китаплар язасым килә. Күбесенчә аларны телефонда утырганда язам. Нинди фикер килеп керсә, шунда ук теркәп куям.
Үз уйларымны безнең илдә генә түгел, чит илләрдә яшәүчеләргә дә җиткерәсем килә. Дана каникуллар вакытында да китаплар белән хушлашмый. Ул паркта ялгызлыкта фантазияләренә биреп хыялланырга ярата. Иң мөһиме шул. Дана Мещанова хәзер бар хыялларын да тормышка ашыра белә. Республика һәм Россия күләмендә алган беренче урыннары моңа яхшы дәлил. Кем белә, бәлки безнең алда дөньяга танылган язучы утырадыр. Айгөл Шәрәфиева, Максим Рахачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Татарстан укучыларының талантлары күп кырлы. Мисал өчен, Азнакай районында яшәүче Айнур Алтынбаев Колорадо кондузы җыя торган җайланма уйлап тапкан. Тулырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Җиңү бистәсендә яшәүче 7нче сыйныф укучысы Айнур Алтынбаев менә шундый җайланма уйлап тапкан. Бәрәңге кортларына каршы көрәшүче бер дигән техника. Әйдәгез, эшләтеп карыйк әле. 7нче сыйныф укучысы Айнур Алтынбаев 21 гасыр Кулибиннары исеме астында узган республика күләм олимпиадада авыл хуҗалыгы өчен уйлап табу номинациясында җиңү яулады. Бәрәңге үстерүчеләрнең барысы да Колорадо коңгызына каршы көрәш бик авыр икәнен белә. Аннан котылу мөмкин түгел диярлек. Уңыш өчен көрәш бик мөһим. Уйлап табу экологияны саклауга да ярдәм итә. Химик реагентларны кулланмаска да мөмкин. Айнур корт һәм личинкаларны җыю җайланмасын уйлап таба. Айнур безгә хуҗалыкта һәр вакыт ярдәм итә. Кортларны җыю бик авыр эш. Балаларга гына түгел, олы кеше өчен дә, диде Айнурның әнисе Лера Алтынбаева. Айнур балачактан нидер уйлап чыгарырга ярата. Бер вакыт менә шушы җайланманы ясады, диде. Да, мы гордимся очень нашим сыном. Бердән-бер улыбыз белән без бик тә горурланабыз. Ирешкән уңышлары өчен мәктәп коллективына, укытучыларга зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Җайланманың төп нигезен Айнурның иске велосипеды тәшкил итә. Малай аның алгы өлешен куллана. Җайланманың арба кебек тартып барасың. Щеткалар кортларны савыт эченә сыпырып төшерә бара. Фәнни җитәкче укытучы Рөстәм Хакимов ярдәм итте, дип сөйли Айнур. Йомшак щеткалар куеп карагач, барсы да килеп чыкты. Кортлардан арындык, ди. Вместе мы с моим учителем поискали. Әлеге җайланманы ясарга миңа укытучым ярдәм итте. Беренче варианты яхшы чыкты, тик бәрәңге сабагын зарарлы иде. Без көткән нәтиҗәне бирмәде. Соңыннан киңәшләшеп, йомшаграк шөреп белән ясап карадык. Барысы да яхшы килеп чыкты. Аның устройствосы бәрәңге корты Колорадо коңгызы җыю бик востребованный. Хәзерге көндә, чөнки ул экологик яктан чиста, агу кулланмаска мөмкинлек бирә. Һәм әлбәттә андый оборудование әле авылларда бик таралмаган. Гомумән алганда, мәктәп коллективы дус һәм тату эшли. Республика күләм конкурсларда, олимпиадаларда һәр даим катнашып киләләр. Лаеклы урыннар яулыйлар. Татнефть гаммави җәмгыяте ярдәме белән ачылган биокласслары да уңышлы гына эшләп килә икән. В этом учебном году у нас обучалось 98 детей. Бу уку елын мәктәбебездә 98 укучы белем алды. Чыгарылыш классында бер медалистыбыз бар. Татнефть компаниясының матди ярдәме белән лаборатор класс ачылды. Биредә балалар бик теләп шөгыльләнәләр. Замана таләпләренә туры килә торган мондый дәрәҗәдәге класс бүләк иткән өчен шәхсән Маганов Наил Өлфәт улына зур рәхмәтемне җиткерәм. Алтынбаев Айнур бик актив, акыллы укучы. Күп конкурсларда, проектларда катнашып килә. Быел Кулибиннар республика күләм олимпиадада җиңү яулап кайтты. Бистә халкы Айнурны җиңү белән котлады. Җайланманы күрергә чиратка тезелделәр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 3 июль көнне Әлмәт районы Иске Михайловка авылында Милләтләр мәдәнияте фестивале узачак. Анда районыбызның төрле авылларыннан фольклор ансамбльләре чыгыш ясаячак, кунаклар өчен милли йолалар күрсәтеләчәк. Аңа чаклы исә авыл үзешчән театры мәдәният йортына Фуат Садриев пьесасы буенча спектакль күрсәтте. Рәдифә Нугманова тулырак. Кызлары пьесасы буенча куелган спектакль биредә тулы вариантта беренче тапкыр уйнала. Аңа кадәр Иске Михайловка халкы аның бер өлешен 9 май бәйрәмендә күргән булган инде. Әлеге спектакль кешелек кыйммәтләренең иң кадерлесе мәхәббәт һәм тугрылык турында. Әлбәттә, анда әби-бабаларыбызның яшьлекләре туры килгән сугыш еллары михнәте дә чагылыш тапкан. Беренче тапкыр укып карагач та бу спектакль миңа бик нык авыр кебек тоелды. Менә кызларга карап, менә кайсына нинди рольләр бирергә була икән уйлагач, бик нык мавыгып киттек бөтенебез дә инде. Һәм бу әйбер безгә анарсын бик җиңел бирелде.
бер генә спектакль театр түгел, берничә спектакльне карап алдык һәм бик нык иштәлекле булганга без шушы спектакльне сойларга булдык. Зөһрә ханым Хаҗиева сүзләренчә, Сердәш коллективы 9 кешедән тора. Күпчелеге хатын-кызлар булган коллектив эштә дә, тормышта да өлгерләр. Кәүсәрия Краснова заманында Алабугада режиссерлыкка укырга кергән булган, ләкин тормышка чыккач укуын ташлаган. Шулай да театрга мәхәббәт канда, ди ул. Бу спектакльдә 3 бала әнисе булган Кәүсәрия яшь кыз Зәйнәпне уйный. Бер җегет белән йөри торган, ярата торган бер егетне сугышка озата. Ну, аларның барып чыкмый инде тормышлары икесенең бергә. Авыл кешесе өчен тыгыз булган яз-җәй айларында җирле артистлар театр түгәрәгенә йөрергә дә вакыт тапканнар. Тиз арада спектакльне куеп, тамашачыга да тәкъдим иттеләр. Тулысынча спектакльне куйганчы, башта үзебезнең халыкка да авылда җиңү бәйрәме көнне күрсәттек, бер өлешен генә 2 кисәктән. Шулай аннары район фестивале, яз театр язы дигән фестивальдә шулай 2 кисәкне күрсәтеп, беренче урын алдык. Шуңа әзрәк чирканчык алдык инде. Авыл халкы өчен театр гадәткә кергән матур күренеш. Биредә инде 30 еллар элек тә үз коллективлары булган. Бүгенге Сердәш театр коллективы шушы матур гадәтне дәвам итүчеләр. Электән үк безнең авыл халкы инде менә знаменит дип әйтимме, шуның өчен спектакльләр белән. Шуңа күрә без бик күп мероприятиеләрдә да даже тырышмыйбыз куяндыр артистларны чакырга, чөнки безнең үзебезнең артистлар калышмыйлар калганнардан. Рәдифа Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар бак, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә Мөслимдә рәсми төстә федераль Сабан туй ачыла. Анда 100 мең кеше сыйдырырлык мәйдан оештырылган. Сабан туйны бәйрәм итү участогында 5 мең урынга исәпләнгән зур амфитеатр һәм 2,5 мең урынга исәпләнгән кече амфитеатр урнаштырылган. Ипподром 1,1 мең метрга һәм 1,5 мең утыру урынына сәүдә һәм күңел ачу зоналары эшләячәк, дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Мәйданчыкка 6 ишектән керергә мөмкин булачак. Оештыручылар илнең 40 регионнан якынча 1,5 кунак килүен көтә. Шул исәптән 500ләп татар конгрессы вәкиле. Нефтчеләр башкаласы халкын һәм кунакларын исә спорт чаралары, интерактив зоналар, балалар өчен мәйданчыклар, барабаннарда уйнап карау һәм башка бик күп төрле чаралар көтә. 3-4 июльдә Әлмәттәге күңел ачу программасын тулырак алдагы сюжетта карагыз. Шимбә көнне шәһәрнең мәдәни мохите проекты Әлмәтнең 8 мәйданчыгында узачак. Яшьлек скверында, Сәламәтлек паркында, Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсе янында, Шәй ишек алдында, Каракүз скверында, Ленин 41дә узачак программа 16 сәгатьтән 19 сәгатькә кадәр барачак. Студентлар скверында һәм драма театры кашындагы мәйданда кунакларны 17 сәгатьтән 20 сәгатькә көтәләр. Иртәгә 16:30-да Здоровье паркында Colors буяулар фестивале узачак. Оештыручылар төрле төстәге буяулар, җырлы биюле 2 сәгать көтәчәк ди. Керү ирекле. Фристайл заманча бию студиясы белән урам биюләре, Хәмит Маткаримов алсугөл чыгышы, тре музыка, иҗади мастер-класслар, җәйге аш дегустациясе, Нишкола Барабанов студиясыннан мастер-класс, Самарадан Аше барабаннары, Рандом Рел Ирланд характеры белән музыкаль банда чыгышлары һәм башкалар әлмәтләрнең күңелен ачачак. 4 июль көнне 16 сәгатьтә Яшьлек җылой комплексында Яшел фитнесның спортчан гаилә фестивале узачак. Әлмәтлеләрне кызыклы һәм мавыктыргыч программа көтә. Ярыш спорт клубы җитәкчелегеннән балалар өчен уеннар һәм эстафеталар. Мама и малыш 3 айдан зурак балалы әниләр өчен эстафета, Playstar гаилә уен үзәгеннән TikTok челлендж, балалар һәм әти-әниләре өчен ГТО нормаларын тапшыру һәм башкалар көтә. Фестивальгә регистрация zelfi.ru сайтында үтәргә кирәк. Чара бушлай һәм барлык яшь вәкилләренә туры килә. Проектның генераль партнеры Татнефть компаниясе. Якшәмбе 4 июль көнне 18 сәгать 30 минутта Алтын алма турында әкият проекты кысаларында экскурсовод Алсу Әмирова экскурсия үткәрәчәк. Очрашу урыны Каракүз сыны. 5 еллык паблик арт программасы Әлмәт шәһәрендә Татнефть компаниясе һәм стрит артны тикшерү институты тарафыннан гамәлгә ашырыла. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лин Хасаншин һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.